Жыр мұңға ғашық дусларыбызны сәлемлейбіз. Сейлән фестивалінің финалистлары қаршында бүгін бірінші сынау. Алар халқыбызның мирасын сізге бүгін яңғыраташақлар, яғни халық жырларыбызны, аларны мәртәбәлі жюри бәяләр. Һәм инде бүгін бізде жюрида Татарстан Республикасының халық артисты Зәйнә Фәрхетдинова. Исәнмесез, Зәйнә баба? Исәнмесез. Һәм инде шулай ук Татарстан Республикасының халық артисты Зөлфия Валиева. Татарстан Республикасының ат казанган артисты Марат Галимов. Исәнмесез. Исәннәрмесез, мөхтәрәм жюри. Эшегез җиңел булмаячак, алдан ук сезгә әйтеп куям, ләкин безнең балаларыбыз җырлаганда максималь кәефегез күтәрелер дип уйлыйм, чөнки бу җырларны ишеткәч һәр вакытта күңел әллә нишләп шунда кәефне күтәреп куя инде. Уңышлар сезгә һәм гаделлек теләп без Сейлән фестивален башлыйбыз. Һәм беренче катнашучыбызны монда көтәбез, Адилә Ишалина. Yanılar güler gelsin şingene, uffalarga barılar gelsin şingene, yanılar güler gelsin şingene. Uffalarga min gel baram. Hoşum iken mırmalarında kasagere götüre almayın. Senin manyarısın şimdi. Uffalarga min gel baram güller alam dağ yakası da diler şunda da balam. İdeller güller şu ideller güller. Simine kemizini gideyim ben helger. İdeller güller. Simine kemizini demedim şu. Мисен ашанdım. Адилә, шул иделләр кебек тавышың киң икән синең. Инде жюриларның да тавышларын ишетәсебез килә, әлбәттә, Зәйнәп ханым. Адилә, синең иң беренче чиратта минем бәялисем килә матурлыгыңны. Сәхнә өчен яралган бала икәнен күренеп тора. Җәлеп итә шундук синең шушы үзеңнең сөйкемлелегең. Әмма менә шушы җырны башкаруга килгәндә шуны гына әйтәсем килә. Син җырлый башлаганда ук бөтен ишеңдәге сулышыңны һаваны чыгарып бетермәйме? Әкрен генә энергияңны биреп бетермәйе. Әйе, электр дә, әкрен генә тутып торды, яңадан иделләре. Менә аның өчен аерым шөгыльләнергә кирәк. Шундук син акырып җырлама, ярыймы? Әкрен генә
tanışırak başlarga tırış. Ondan soň indi развитие dibez bitinde ayım развивать итеп бетересиң да яңадан инде соңынғы финал узышы бик матур чыга. Анда тизрәк кызырак җырландырган моментлары. Менә шуңа күрә bir-ике генә дәрес һәм бөтенесенә урына басачак. Яра, син башлау бер кайчан да җиңел түгел. Эшне шуңа күрә мин сиңа 10 сәлен куям. Афәрин, рәхмәт сезгә. Әдилә, Зәйнәп апа бик дөрес әйтте. Син чыгып басуга ук безнең авызларыбыз җырылды, безнең кәйфләребез күтәрелде. Син бик матур, ягымлы бала. Әмма дә ләкин Зәйнәп апаның сүзләре хак. Менә бу җырында син беренче ноталары белән bütün хәлеңне, энергияңны, тавышыңны чыгарып бетергән кебек булды. Безгә шулай тоелды. Бәлки ул каушаудан булгандыр. Мин әйтә алмыйм. Бу юлы мин сиңа 9-лыгына куям, үпкәләмә, яме? 9 сәйлән сиңа. Бик рәхмәт. Уңышлар сиңа. Бу югары бәя шулайда, югары бәя шулайда. Һәр вакыт стимул калырга тиеш дип уйлыйлар. Рәхмәт сезгә. Марат әфәнде. Син бик артистичный, күзне сразу җәлеп итеп аласың. Менә бурмаларны гына әзрәк биреп бетерә алмыйсың, но ул сәләт киләчәк инде Алла бирсә. Иделләре, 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 сулары шул. Менә шундый бурмаларны җибәрсәң, иделләре, иделләре, Молодец, молодец. 10 бал куйырым мин сиңа. Но 10 бал куйсам, теге тукталасың дип куркам, шуңа күрә 9 бал. Алга таба үсеш булсын өчен, омтылыр өчен син миңа бик ошадың. Мин сиңа ышандым, когда син миңа карап җырладың, мәйтәм, аха, мәйтәм, всё. Йөрәкне алдым. Но 9 бал куям, алга таба үсешең булсын өчен. Я. Бик рәхмәт. Сиңа рәхмәт, шулай матур иттереп башлап җибәрдек. Иделләр буйлап актык һәм синең моңың да шулай әле агып торыр дип ышанабыз. Синең исемне ничектер ишетәсе киләчәк. Киләчәктә дә рәхмәт сиңа, затабыз. Рәхмәт, алкышлар белән әйдәгез, затып калыйк әле Әдиләне. Икенче катнашучыбыз Милина Хәйруллина. Kızın tavuşuna koşulup. Kübələgin, tügərəgin. Asıl qışın sandıqaşım, əgər bulsam kübələk. Işim barıb qaydar idəm, kübələgin, tügərəgin. Asıl qışın sandıqaşım, əgər bulsam kübələk.
Афарин, молодец. Милина, син де безнең проектыбызның, безнең фестивалебезнең кояшы дип әйтә алабыз һичшиксез. Син нурландырып җибәрдең сәхнәбезне. Менә бик нурлы Зөлфия апабыз утыра. Әйдәгез, аның белән сөйләшеп карыйк әле. Синең Алла бирсә сәнгатьтә үз юлыңны, үз бәхетеңне табарга шундый зур теләгем бар мин сиңа. Әмма дә сөйләнер саный башласак, монда бит инде 10 сөйлән булырга тиеш, име? Мин сиңа 9-ны гына куям. Шуңа күрә алга таба тагын матур итеп халык җырларын өйрәнеп, җырлап, Олай зур әйтмәгез сәхнәгә инде. чыгарга язсын. 9-ны гына дип әйтмәгез инде. 9-ны. 9, ул бик күп, ул бик күп. Ул бик Дөрес, күп. дөрес Безнең әйтәсез, бит дөрес безнең бит әйтәсез. 10 сөйлән, ул иң күбе дигән Иң сүз. күбе дигән. 9 да ул бик күп. Әйе, әле 9-да Салават бик күп. Закиевич ул гомумән әйтә иде. 10-лык ул Әлфия Авзалова белән Илһам Шакиров кына җырлый дип әйтә иде. Шуңа күрә Әйе. беркемгә дә 10-ны куймый иде. Рәхмәт Сезгә. Рәхмәт, аңлашылды, Марат әфәнде. Милин, син молодец. Менә мин карап торам да, шундый матур киемнәр белән чыгалар балалар. Теге шак катырсың. Менә безнең балалар прямо сөендерә. Милин, син Алар урамда да шулай йөриләр. урамда да шулай йөрә. Шулай булсын. Амин, амин. Милин, син молодец. Сиңа тагын да алга таба үсеш булсын өчен мин инде сиңа 9 балл куям, ярыймы? Зәйнәп ханым, сезгә сүз. Менә минем карашка сәхнәдә синең кебек артисткалар булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки син беренче карашка бик уңайлыгына күбәләк җырын җырладың, әйме? Әмма син аны бик югары дәрәҗәдә җиткердең. Менә җырны шушылай башкарырга кирәк. Ә синең яшьтә булай башкарылгач, димәк, синең киләчәгең бик өметле дигән өмет белән мин сиңа 10 балл куям. Зәйнәп апа молодец. Зәйнәп апаның аның бер шундый гадәте бар. Ул әзрәк шәшкә каршы сыйпарга мөмкин баштан. Аннары сәйләнен күп иттереп куярга мөмкин. Рәхмәт сиңа, Милина. Рәхмәт сиңа. Затабыз сине. Исән сау булып, алкышлар белән әйдә сине затып калабыз. Рәхим ит. Әле тагын сынауларың алда, үзеңне тагын кызык иттереп, яңа якларны ачарсың дип ышанабыз. Сәйид Әхмәтҗановны каршы алабыз. Алматаның алмасы, дәмле хуш исләре сибә. Алматаның алмасы, дәмле хуш исләре сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның кар суы бик тауардан килә. Алматаның кар суы бик тауардан килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Молодец. Алматаның кар суы минем йөрәк яр суы. Алматаның кар суы минем йөрәк яр суы. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның таулары, эзедер каеш баулары. Алматаның таулары, эзедер каеш баулары. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә, сине генә, сине генә, сине генә, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Молодец. Красавчик.
Алматаның алмасы ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер тавыш аны яңарта. Сәйд, син вообще красавчик. Мен инде Казан егетләрендә җырлаганда, безнең репертуарда менә шул җыр бар иде. Ничектер Мин хәтерлим аны. Сине генә. Да, мәйтәм, рэп буламы, юкмы? Рэп булса точно мәйтәм, бу малай безне тыңлап. Сине генә көтәм, сине генә сагынам. Сине сагынып көттең. Короче, бик кызык эшләдек без аны. Аранжировкасы бик матур, туры килде. Ничектер сразу җәлеп алды аранжировкасы. Но мин куям 9 балл, но плюс куям. Бу егеткә менә шулай. Аны сүз белән әйтсәгез була, 9 һәм плюс. Әйдәгез, Зәйнәп ханым. Молодец, әле бит әле син бик кичкенә, әле җырларга да җырларга, әле синең бит теге переходный возраст дип әйтәбез бит әле, теге тавышның үзгәрә торган моментлары бар. Шуңынча әле син менә шулай әйбәт кенә җырла, бик хәрәкәтең дә бар. Матур, искренне дип әйтәбез инде. Шулай бөтенесен звук белән шундый менә миңа ошаганча матур итеп тәкъдим иттең җырны. Ачык. Сразу алды ничектер. Әйе. Шуңа күрә, ну, мин сиңа куям 10, әмма минус белән. 10 сәйләнгә син лайыклы. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әйе, әгәр менә прическаң башка булган булса иде, анда 9 булыр иде бәлки. Инде әйдәгез, Зөлфия ханым. Миңа Сәйд бик ошады. Артистизм ягыннан әзерләнеп килгән бию дә куйганнар. Җыры да бик килешеп тора, тавышына туры килә торган җыр сайлаганнар. Шуңа күрә мин сиңа 10 сәйлән бирәм. Рәхмәт. Ормыйча елмайып тора бит. Артист өчен артист. Сәйд, сине озатып куябыз, рәхимит. Пока-пока. Молодец. Хәзер жюрины Зәринә Шакирова шаккатырга тырышачак. Нормально. Давай.
Hatağına kelegine, süzegine kelegine, sileşigine uzi yok. Şigagine uziyo, hatağına kelegine, süzegine kelegine, sileşigine uziyo. Kimegine kelegine, kimegine kelegine, kimegine kelegine uziyo, hatağına kelegine, süzegine kelegine, sileşigine uziyo. Hatağına kelegine, süzegine kelegine, sileşigine uziyo. Молодец. Молодец. Зәлине йөрәгемә сердце яздың бит, йөрәгемә сердце яздың, ярый әле аннары күзеңне кулга алдың. Аллага шөкер. Синең өчен борчылып үлә яздым дөресен әйткәндә. Бар да әйбәт. Син афәрин, син молодец. Менә кара, сиңа сыкланып карап торган жюрига мин инде карап һич шиксез начар сүз әйтмәсләр дип уйлыйм. Инде Зәйнәп ханым, әйдәгез тагын сездән башлыйк әле. Ярар. Әлинә бераз авыртып торасың ахыры. Зәлинә. Әйе. Сизле әзрәк. Әйе, бик матур. Костюмы матур. Кыяфәт матур. Әлбәттә, җыры җиңел түгел, шулай ук. Әйтергә кирәк. Дикция кирәк анда. Бик кайбер сүзләр югалып калуына карамастан, барыбер син тырыштың. Ачылып китте тавышың яңаданга. Бераз авыррак булды. Теге үзеңне кулга алып авырткан вакытта аңлыйм хәлеңне. Шуңа күрә, әмма син биюң белән, үзеңне тотышың белән, син барып җырны апарып чыгардың матур итеп. Ничек кирәк шулай. Менә киләчәктә уңышлар теләп калам. Әлбәттә, әле алда булыр тагын да синең зур-зур уңышлар. Менә бүгенге мин сиңа 9-ны куям, яме? Син ризамы? Әйе. 9 сәйлән бирәм мин сиңа, ярыймы? Ярар. Килештек алай булса. Әкрен генә терелә башлады инде ул. Терелә башлады инде ул. Марат әфәнде, әйдәгез. Мин сиңа 9 балл куярым. Но 9 балл минем сиңа куясың килми. Чөнки мин син тавышыңда ишетәм, потенциал бар. Миңа беләсең нәрсә ошады. Син монда как профессионал үзеңне күрсәттең. Югалып калмадың, тавышың бетеп, үзеңне кулга алып, җырыңны дәвам иттең. Миңа мондай ситуациялар бик таныш. Кай вакыт югалып каласың да, үз халәтеңә кирип китеп булмый. Менә син үзеңне кулга алып, матур иттереп, до конца җиткердең җырыңны. Мин сиңа 10 балл бирәм. За твой профессионализм. Зәлинә, менә мин кичкенә чакта, минем хыялым бар иде опера җырчысы булырга име. Монда укыдым да син, әтиәниең син тынычлык теләп, сине мәктәпкә биргәннәр икән. Күрәсең, син өйдә дә бик күп җырлагансың, шулай итеп академия тавышы белән шулай бит инде. Мин кичкенә чакта, хәтта әниеңнең ачуын да чыгара идем. Мин аның белән сөйләшеп кенә түгел, мин әйтәм, әнием, чыгар инде урама, барасым килә, диye. Безнең опера зур ни югалту кичерде син җырламагач. Нинди югалту? Нинди югалту? Шуңа күрә, Зәлинә, менә синең булай итеп җырларга омтылуың, мин сине аңлыйм. Син монда язгансың, оркестр белән дә җырлыйсың килә икән синең име, академия жанрында, академия манерасында. Шуңа күрә алга таба уңышлар телим сиңа. Зәлинә, бу юлы мин 10-ны бирә алмыйм. Чыгышка карап бит инде без бәялибез. Алга таба мин сиңа зур уңышлар телим һәм 9 сәйлән куям. Минем дә опера җырчысы буласы килә. Синә шулай җырлап сөйләшәсең мәнең белән. Шуңа күрә Син япан кебек җырлап күрсәтә аласыңмы, хар? Минем сәйләнгә барасым килә. бирегез миңа 10 сәйлән диеп. Әйтәм җырлауны. Да. Хәзер. Җир üstünde oynir aşa, bası kardan arşala, toray hizmet batırları, kin kırlarga şakara. Toray hizmet batırları,
Молодец. Мен зря 10 балл бермәдем. Молодец. Киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа менә шундый бүләк, үзең бүләк булганың өчен. Зәлинә, без сине озатабыз. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Тагын бер батыр егетебез Марат Әхмәтҗановны каршы алабыз. Аксусарлар бер-бире судагы кындызларга, аксусарлар бер-бире судагы кындызларга, мин сагысам айга карым син кара йолдызларга, мин сагысам айга карым син кара йолдызларга. Алларыма җыеп алдым кар урман миләүшәсен, алларыма җыеп алдым кар урман миләүшәсен, нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен, нурлы йөзләреңә карап бар микән серләшәсен. О, молодец. Ай, красавчик. Кар урманга кергән чагда карадым мин кайрылып, карадым мин кайрылып, карамадым мин кайрылып, дустым калды кайрылып, карамадым мин кайрылып, дустым калды кайрылып. Аксусарлар бер-бире судагы кындызларга, аксусарлар бер-бире судагы кындызларга, мин сагысам айга карым син кара йолдызларга, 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 син кара йолдызларга, син кара йолдызларга. Карин. Менә бит ишмасам, тәтрәп торган, шәшрәп торган җегет. Шын булдыра ишмасам. Әле алар һаман нәрсәдер уйланалар, нәрсәдер һаман нәрсәдер фикерләшәләр. Теге мин сорау бирдем, монда профессионаллар инде. Алар сезгә җавап бирделәр мисың? Түбән булмадымы дип әйтүем. Тональность. Да, тональность. Аранжировкамы? Когда мин бу егетне күрдем, мин уйлаганым теге теноровый тавышлар булыр, а монда ближе баритонга таба. Менә шундый ощущение булды, как будто аңа түбәнрәк. Менә шул сорадым Зәйнәп ападан. Марат, безнең җавап мутация башлагандыр дигән. Укытучың белән сөйләшеп карамадыңмы? Сине күчеш чоры түгелме хәзер мутация дип аталган? Тавышың үзгәрә. Деме яшьсмерләрдә шулай була. Әзрәк Шул кенә бит бар. әзрәк шулай бер сизеләс генә. Марат, син менә хәзер без карап утырабыз бит инде монда кызлар чыкты. 11 яшьлек балалар бар. 10 яшьлек кыз булдымы? Син бүтән участниклардан караганда иң олы җиткән, буйга җиткән дә, яшең буенча да җиткән Аңлашыла егет. бит инде минем янда Җиткән бастыра. егет күренә. Әйе. Чагыштырмача барыбер күренә. Син инде шундый җитлеккән егет кеше. Миңа үземә менә тавышыңны ишеткәч тә туелды менә шул күчеш чоры синең мутация бара. Шулай итеп, шуңа күрә сиңа җырлау әз генә авыррак кебек. Ритмны сиземләү бик көчле синдәйме? Ул күренә синең биюеңнән. Эштән тоясың ритм, бик әйбәт тоясың ритмны. Анысы әйбәт. Рәхмәт. Аннары елмаюың, артистизм барысында бик югары дәрәҗәдә барысында. Әмма дә ләкин мин сиңа куям бик күп сөйлән, 9 сөйлән. Рәхмәт. Әмма дә ләкин дигән сүздән соң инде мине әллә 7, әллә 6 дип курыккан идем инде. Синдә потенциал бар, менә күреп торам. Теге тавышың әзрәк аңлап бетермәдем, конечно. Бу җырны өйрәнгәндә син кем белән өйрәндең вообще? Укытучы белән Укытучы өйрәндең? белән. Әзрәк күтәреп карарым синең все-таки тональностьыңны, потому что син астан ничектер буласың. Миңа шады синең чыгышуың.
сәхнәдә басып торуың уверенный. Марат, сен миңа бик ошадың. Сендә потенциал бар. Мин сиңа 10 балл куям, ем. Рахмәт, бик зур. Зәйнәп ханым, сезне ишетәсебез килә. Тыңлаганда бераз гына оста мин шулай ук авыртам икән, ангина икән дип берәк утырдым. Марат, дөрес әйтәсең, чынлап та әзрәк югарырак кирәктер кебек, әйме? Кирәк. Менә сәхнәгә чыкканда тавыш наоборот күтәрелә. Теге дулкынлану белән ярты тонга менә әгәр син аста җырлаганда, репетир иткәндә буылып җырлыйсың икән аста теге сәхнәгә чыккан син ул җырны җырлый алмыйсың. Шуңа күрә сәхнәгә чыкканда әзрәк шул әйберендә күрергә кирәк, шуны белергә кирәк, әзрәк тавыш өскәрәк омтыла. Менә минем күзәтүм буенча. Бик дөрес әйтәсең, Марат. Әгәр дә сиңа әйтергә онытсалар да, менә бүгенге көндә менә шушындый бик әйбәт профессионал киңәшләр, син аларны үзеңнең хәтереңдә калдыр. Бәлкем аны әйтергә онытыр укытучы, бәлкем шулай онытылып киткән моментларында син аны бел һәм үзеңә шундый бер куй киләчәктә кулланырга. Менә шушы әйткән сүзне. Нәрсә әйтәсем килә? Мин тавышыңны синең тыңлар идем, шул үзгәргәннән соң, мутациялар үткәннән соң. Әмма мин сиңа биюең өчен 10-ны бирә алам. Сөйләннәрне. Чөнки тагын шунысы бар, синең хәрәкәтең шундый җитез, ул Башкортстанда туган халыкка хас нәрсә. Анда бик җиңел, бик оста биючеләр, чөнки Башкортстан иле бик оста үзенең биючеләре белән данлыклы. Кайда карасаң да, кайдан әгәр дә оста биюсә, мин сораганым бар. Син Башкортстаннан түгелме дип. Чынлап та, мин Башкортстаннан дип җавап биргәннәрен ишеткән булгач, шуңа күрә синең биюең матур, йөзең матур, син сәхнә кешесе булырга бүтән мөмкинлекләрең бар. Киләчәктә сиңа уңышлар телим. Инде вакыт бераз үткәннән соң тагын очрашырга насыйп булсын. 9-ны биреп торам. 9-ны? Оннан башладың 9-га төштең. Молодец, Зәйнәп апа. Юк, һичшиксез. Әгәр дә бию конкурсы булса, мин сиңа 10-ны бирер идем дип әйтәсем килгән иде. Бию өчен 10, әлбәттә. Менә тагын бер киңәш бар. Классик әсәрләр, классик конкурс булса, мин сиңа киңәш итәрем җырларга оныталмыйм дигән сүзләр. Күзләреңне тутырып карап калам. Бүгенге тембр җырлаган тавыш белән ул җыр сиңа килешергә может. Вот. Ярар. Нинди юмор кешеләр утыра безнең жюрида. Алар жәлләмиләр киңәшләрен, әле ниндидер, аларга фикерләр килә, алар степ торалар. Бары тик истә генә калдырырга кирәк. Рәхмәт сиңа, Марат. Синең исемең һәм фамилияң бик туры килә җырчы булачагына. Марат Әхмәтҗанов дус. Рәхмәт. Костюмда работать надо, я. Иң шибәр, иң матур һәм иң сәләтле кызлар бездә. Айсылу Мөхәммәтҗанова. Ритмны мәйтәм тота мощно. Аны кебек мин җырлый алмыйм. Шуңа әйтәм, ритм буенча.
Молодец. Браво. Айсылу, әфәрин сиңа, әфәрин булдырдың, йырып шықтың. Һәм инде менә монда әзер торалар, инде фикерләрен туплаганнар. Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова хәзер сиңа үзенең киңәшләрен бирәчәк. Айсылу, син ансамбльдә йөргәнсең әмә, әбиең йөрткән, Аккалфак. Йөргән. Син анда ничәнче тавышны җырладың? Сольный партияны җырладыңмы дип әйтимме соң? Мин сольный партияда Сольный партияда? Сиңа түбәнрәк кебек дигән уйда бар. Әмма югарыларын тыңлаганда олай да кебек түгел. Шуңа күрә югары ниләреңне синең әзрәк кенә шөгыльләнеп тагында аның өстендә эшләргә кирәк. Менә миннән шул киңәш югары ноталарыңны дип әйтигендәйме? Шуларны синең тагында ныграк шөгыльләнеп әзрәк развивать итәргә кирәк дип әйтәсем килә. Ә син ансамбльдә йөрисеңме әле? Хәзер юк. Хәзер юк. Хәзер үзең генә аерымына башкарасың, әйме? Музыканы әйбәт ишетәсең, һәрбер нечкәлекләрне. Менә синең ансамбльдә йөргәннән күренеп тора. Чынлап та син бөтен өсөн нечкәлекләрне ишетәсең, син кешене тыңлый беләсең, музыканы нык тыңлыйсың, нык тыңлап арасында йөзәсең. Ансы бик матур. Бик рәхәт булды күңелгә тыңлавы. Менә киләчәктә инде менә сиңа кайбер шул киңәш югары нотларың тагында шөгыльләнергә. Укытышың бардыр бит, әйме? Аңладым, рәхмәт. Бүгенге көндә 9 куям, ярыймы? Рәхмәт. Киләчәктә матур сәхнәләрдә очрашырга насыйп итсен. Аның каравы җыры да бик авыр иде, ичмасам. Шуннан да бик авыр җыр сайлагансың, Айсылу. Кечкенәдән үк ансамбльдә җырлаган кызга ул авыр түгелдер дип уйлыйм. Улан ритмны бик әйбәт тотты, уланы су кебек ишә бу җырны барыбер. Су буйлап дип атала бит ул. Әйе. Марат әфәнде. Айсылу, монда мине синең ике әйберең җәлеп итте. Шаган әйбер ул ритмиканы тоту. Ул син ничек анда вступать иткәнсеңдер, мин аңламадым, конечно, но син прямо эләктердең. Прямо туры китердең. Тактлар арасында ритмика белән уйнау, ул аны мин дә эшли алмыйм. Син менә бер җирдә генә эшләдең, мин, конечно, шак каттым. Икенче вакыт, икенче әйбер тавыш, синең тавыш аскы резисторларда яңгырый, прямо утыртып җырладың, прямо җиткереп җырладың. Тональностьны үзгәртеп үскә китү тоже эшли алдың, молодец. Менә шак каттырдың просто, вот честно шак каттырдың. Миңа нәрсә шамады, син җырлаганда кешегә карап җырламыйсың. Син менә кайдыр читкә карап җырлыйсың. Мин аңлыйм, ул теге ялу, теге каушау кешенең йөзенә карап җырларга кирәк. Кешенең йөзенә карап җырламасаң да, кешегә карап җырларга кирәк. Вот. Тавышың көр, ритмикаң просто бомбический. Әзрәк каушадың. Но шуңа карамастан, мин сиңа 10 балл бирәм. Потому что син красотка просто. Рәхмәт. Костюм тоже матур. Матур, да. Ялтыр-йылтыр килә малай. Әллә мишәр булганга инде миңа ялтыр-йылтыр шуй, но бик матур. Ялтыр-йылтырны бит аны Зәйнәп апа төрлечә ясап була, понимаешь? Монда бөтенләй урынлы теге. Да, теге. Молодец. Зәвыклы. Айсылу, да. Зәвыклы. Шуннан да зәвыклы чыгыш булды. Зөлфия Валиева. Айсылуны бик котлаулы берничә максат алдында бастырганнар баланы. Мин шуны уйлап утырам әлеме. Беренчедән бу легендар татар халык җыры су буйлап, бу җырна бит инде аңынча 13 яшь балагайме. Тагын да әйтергә кирәк, аранжировканы куплет сайын тональностьны үзгәртеп, һаман тавышын күтәреп баралар. 2 тапкыр ясарга туры килә модуляция, шулай бит? Шунысы бар. Син менә ул җырны бер генә тональностьта җырлаган булсаң, син үзеңә бер җайлы тональность табып, шул җырны рәхәтләнеп
интекмешә генә башкарыр идең дип уйлыйм мин үземчә. Менә бу җырны мин сине бер генә куплет акапельно, аранжировкасыз. Чөнки миңа бу аранжировка ниндидер бик катлаулы булып тоелды нигәдер. Син аны бер генә куплет җырлый аласың безгә хәзер акапельно, музыкасыз гына. Үзеңә җайлы тоналистә. Тоналистны беләсеңме? Үзеңә җайлы, үзе сайласын, үзенә нинди тональ җайлы. İdil bitul, tiren bitul, tiren bitul, king bitul şul, tiren bitul, king bitul. Молодец, молодец. Менә күзгә карап күрсәң, Зөлфия апаның йөзенә карагач, уже уверенность икенче төрле. Поэтому кешенең йөзенә карап җырлая. Бу мәсьәләдә мин Марат белән килешеп бетә алмыйм. Ни өчен? Мин ул мәсьәләне бик җентекләп өйрәндем. Карсы охшам, мисен. Юк, Марат, тукта. Кайсы мәсьәләдә Кешенең ул? күзенә карап җырлау ул мәҗбүри түгел. Мәҗбүри түгел. Менә шундый бик гениальный җырчы бар, Анна Герман дигән. Ул хәтта арты белән борылып та җырлый иде сәхнәгә. Ул китә иде галәмгә. Ул тоташа иде ниндидер башка кешеләр белән. Не обязательно кешегә тотынып карап җырлап. Шулай бит, Зәйнәп апа? Сез ничек уйлыйсыз? Юк, мин син белән килешәм, просто уверенность кирәк. Айслы, син молодец, мен сиңа 10 сәйлән бирәм. Миңа синең тавышың бик тә ошады. Әфәрин, рәхмәт сезгә потенциалына шундый сизгәнегез өчен. Профессионаллар нәрсә диясең инде. Бер сүз белән әйткәндә. Рәхмәт Айсылу, рәхмәт. Инде киләсе турга, киләсе безнең этабыбызга әзерләнә башлый аласың. Рәхмәт сиңа. Озатабыз. Сау булыгыз. Шоллы җегете Ранел Карамиев. Күргәннән бирле, алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Алма битул, алма битул, алма битул түгәрәк, шул түгәрәк эшләрендә яшигәле бергәләп. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Алма булса шундый булсын, берсен эшкә бүләрлек. Дуслар булса шундый булсын, сезнең өчен үләрлек. Дуслар булса шундый булсын, сезнең өчен үләрлек. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Дусларым, дусларымла, дусларым, дус эшләрем. Сез дуслардан аерылсам, ялгыз башым нишләрмен. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Дусларым, сезнең белән шат минем күңелләрем. Тагда шулай шатлык белән үтсә иде гомерләрем. Тагда шулай шатлык белән үтсә иде гомерләрем. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Молодец. Ранел, син искиткеч. Үзеңдә, йөзеңдә, сүзеңдә безнең жюриларыбыз кайсыгыз, әйдәгез, үзегездән сорыйм инде, үзегездән сорыйм кайсыгыз әзер дип. Ранелга миңа калса, менә бу өйрәнгән уен коралларының берәрсен Былдырала икән, икесен дә тотып җырлаган булса бу җырда. Шундай әйбәт булыр иде дип дигән фикергә килдем. Киләчәктә
конкурсларға барғанда сен шулай эшләп кара әле. Әгәр дә син фортепианода да, хорайда да, безнең милли хорайыбызда уйныйсың икән, гармунда да уйныйсың икән, тотта, монда хорайың кыстыр, монда баяның. Анда синең урыннар күп, аранжировкада име? Уйный белмәсә дә просто кыланып басып торса. Менә көтүнәй тулландырган булыр иде. Шуңа күрә әле синең дә яшең яшь әле, но 1-2 ел тагын әле җырларга була шуш тавыш белән. Өстә ныграк та, матуррак та яңгырый. Тавышың югарыга күтәрелгәч тагын бер модуляциядән соң. Шуңа күрә мин сиңа 9 куям. Менә шундый мөмкинлекләре барында балалар гомумән сәхнәгә чыккан кеше уйный белә икән бүтән уен коралларында, аны куркырга кирәкми, күтәреп куллан синаларны. Алып чык та куллан, ярыймы киләчәктә? Анда бит әле сезнең чыгышларыгыз күп булыр. Рәхмәт. Ну, тавышың ялтырап тора әле. Бриллиант кебек ялтырап тора, Аллага шөкер әле син бу тавышың белән Зәйнәп апа әйтмешли, озак кына, матур гына тамашачыны сөендереп, матур итеп җырларга. Аннары инде матур итеп күчеш чырын узып, зур артист булырга. Шул Алла бирсә. Мин югары балл бирәм, 9 балл. Рәхмәт. 9 сәйлән. 9 әлегә. 8-гә төшмәйбез. Нәрсә белән шаккаттырдың син мине, Ранел? Во-первых, чыктың буең, субханалла. Ничәнче сыйныфта? Бүлдерәм иде Марат. Ничәнче сыйныфта? 6-нчы. 6-да. Тавышыңда беләсеңме нинди ноталар бар? Менә теге ларикчылар җырлыйлар бит. Тенор Альтина дип атала. Тенор Альтина. Андый белем юк, кызганычка каршы сезнең кебек Мин бар, мин бит вакыт хор җитәкчесе, мин бит хор Конкида андый белем бирмәделәр. Мин консерваториядә укыдым, алай димәгез. Менә шундый ноткалар бар да, әгәр синең переходный возрастта тавышың бетмәсә, сакланып калса, Зәйнәп апа дөрес әйтә, менә шундый җырларга да мөмкин. Потому что предпосыллар бар. Вот. Бөек итальян җырчылары кебек. Италия җырчылары кебек. Тенорлар. Итальян тенорлары. Костюмыңда субханалла үсте асты туры килгән, түбәтәң дә килгән. 999-лы проба булып калмады син, давай, мин сиңа 10 балл бирим әле. Мин сиңа 10 балл бирәм. Рәхмәт. 10 сәйлән, 10 сәйлән. Ранел Карамиев, дуслар, рәхмәт сиңа. Рәхмәт, озатып калабыз. Хәзер монда бер мөләйим гына бер кызчык чыгачак. Асыл Салахова булыр. Җирле лампа бишле күк ватылды җиргә төште. Җирле лампа бишле күк ватылды җиргә төште. Ук йөрәгем сүбирәгә сиркәмисемә төште. Ук йөрәгем сүбирәгә сиркәмисемә төште. Яңаемнан түрләренә элеп куйдым тастымал. Яңаемнан түрләренә элеп куйдым тастымал. Ук йөрәгем сүбирәгә сулка буы ихтимал. Ук йөрәгем сүбирәгә сулка буы ихтимал. Иртә торып тышка чыксам фонтаннардан су алам. Иртә торып тышка чыксам фонтаннардан су алам. Ук йөрәгем сүбирәгә сулка буы ихтимал. Ук йөрәгем сүбирәгә сулка буы ихтимал. Урман буйларында йөргән чакларны сагынырсың. Урман буйларында йөргән чакларны сагынырсың. Ук йөрәгем килә якын утына кабынырсың. Ук йөрәгем килә якын утына кабынырсың.
молодец. Молодец. Рәхмәт. Асыл, білмейм сен қоушауының нәрсе екенін білесің мол, юк ма долқынланының ғымымен ешкіне де, әзгіне де сезілмеді, көзге бәрілмеді. Жюрінің нәрселер көзлеріне һәм құлақларына шағылды мекен, ешітілді мекен. Зульфия ханым? Ул қаушамы, чөнки ул бит блогер безнең, Асыл. Да. Әйе, 275 язылучы бар, так что бездә язылабыз ала бирса. Асыл безнең хыяллана, кинода да төшерергә хыяллана, Марат абыйсы, беләсең, журналист булырга да хыяллана икән Асыл. Син үзеңне иркен тотасың, бу инде сизелә, күренә, шулай бит. Асыл, син һичшиксез инде алга таба кайдыр сәхнәдә балкырга тиеш. Театр сәхнәсеме ул, кинога барасыңмы син? Безнең менә кинода кай вакыт балалар кирәк булачак. Без әле синең белән әзрәк оралашып, синең телефоннарыңны алып, бәлки кинога да төшәрсең. Бәлки театрда да булырсың, жырларсың да, кинода да төшәрсең. Ярар, мин сине билгеләп куйдым. Рәхмәт. Мин сине котлыйм, бик матур башкардың җырыңны. 10 ук булмаса 9-ны куям, жәлләмичә. Яме, уңышлар сиңа алга таба. Юк, анда 9-дан соң тагын ниндидер саннар булырга тиеш. 9, 17, 927, 938, ничектер шулай башланырга тиештер инде ул. 9-да зур бал, 9-да һичшиксез. Теге синең сүзеңне дәвам итеп чынлап та. Әйдәгез. Сәхнәдә артистизм өчен сиңа 10 сәйлән. Күбрәк тә биреп. Әйе, күбрәк тә биреп була. Теге каш сикертеп синең җавапларың ишетеп, теге актриса кебек җавап бирә, елмайып. Әйе, дөрес чынлап та, дөрес әйтегез, иркен тота. Һәм инде әлбәттә бөтен ярашы белән, яратылышы белән сәхнә кешесенә ошап торасың. Сез хор белән дә сәхнәгә чыккач анда бөтенегез дә биеп кенә җырлый торгандыр, әйме? Сезнең коллектив, шулаймы? Әйе, күренеп тора. Укытышыңа рәхмәт, әйбәт итеп өйрәткән. Әлегә мин сиңа 9-ны куям, ярыймы? Киләчәктә очраштык. Рәхмәт. Тагын да зур балалар, зур сәйләннәр тупларга насыйп итсен. Менә сине экраннан карыйсым килә, ничегрәк микән? Башындай җырчылар, артистлар сәхнәдә бик матур, телевизорга караганда ничектер экран югалталар. Бар менә шундый вроде теге незаметно телевизордан карыйсың и прям менә шаккатасың. Шундый хәрәк. Бу тапшырык кашан чыгар микән телевизордан карыйсың килә. Бик уверенный, бик шук. Күзләрең белән бик уйныйсың. Безнең эстрадада күбесе алай эшли алмый, кызганычка каршы. Мин сиңа куям. 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Чөнки син, әгәр үзеңне югалтмасаң, әгәр үзең өстеңдә эшләсәң, тагын бер киңәш бирәм сиңа, үпкәләрсең, но мин аны әйтмәсәм, минем якта дөрес булмас. Тик кайгыларына теләмәс. Әзрәк кенә тыйнаклык та кирәк кай вакыт. Уйныйсың вообще хорошо, актриса вообще хорошая. Кай вакыт теге әзрәк китәргә кирәк, скромностька таба. Теге антылырга кирәк түгел дип сәхнәдә. Менә мәгънә кирәк. Да, мәгънә кирәк. Вот. Әгәр син хәрәкәт ясыйсың икән, хәрәкәт мәгънәле булырга тиеш. Әгәр теге, ой, мин хәрәкәт ясыйм да, кай вакыт андый хәрәкәтләр наоборот нәрсәләр. Да. Артык булырга мөмкин. Да, теге кешене иттергән может. Син әле яшь, шуңа күрә тәҗрибәң җыелыр, Алла бирсә, мин сиңа 10 бал куям. Рәхмәт, энергетика сәхнәдә бик зур роль уйный дөресен генә әйткәндә. Рәхмәт сиңа, Асыл, безгә әлеге бәйрәмне бүләк иткәнең өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әле күрешербез. Инде мөхтәрәм жюри, сез барлык конкурсантларыбызны, барлык финалистларыбызны ишеттегез, үзегезнең тавышларыгызны, фикерләрегезне дә ишеттердегез. Инде гомумән бер нинди фикер барысы турында, әлеге проект турында бәлки берничә сүз әйтеп китергә мөмкин. Миңа вообще монда булу бик ошады. Мин жюрида утырырга бик яратмыйм, чөнки бик күп чакыралар, но мин кешене үпкәләтермен дип куркам. Мин никтер ризалаштым, һәм мин моңа үкенмим.
Tağında inandım, bizning Tatar estradыбыз Алла берса bitmeyecek. Менә костюмнарга бик ни исем китте инде. Кызлар бик матур, бик уверен тоталар. Ачышлар үземә булды. Мин бик шат. Sizin fikirleriniz minim şeyle bu profesyonel yaktan bulmasa da bik iştelikli bulup göründü. Bağlar bik kabul ettiler sizin fikirlerinizi. Zeynep Hanım. Сейлән тәрбияли, күренеп тора. Телевизион менә бу конкурс, әйме? ШНТВда үтә торган шушы конкурс ул әлбәттә каралып, көтелеп ала торган бер тапшыруга әйләнгән. Башыннан ук матур башланган эш киләчәктә зур нәтиҗәләргә җиткерә бит инде. Шуңа күрә бүген менә монда килгән балалар, алар барсы да әзерлек белән һәм дә бик матурлар, һәм дә талантлылар. Уңышлар теләп калам киләчәккә дә. Рәхмәт. Сезне күргән сайын гел күңелебез 17-гә кире кайта. Менә мин Рүзләргә карап торам да, ул хәл беләсезме, инде баш уенда. Ник мин җырламадым микән бу конкурста дип йөзеннән укыйм. Һәр ел сайын шулай уйлыйм. Кемгә нәрсә бирелгән инде? Кемгә нәрсә бирелгән? Менә кемгәдер бик күп бирелгән Зөлфия ханымга мәсәлән. Бүген чыгыш ясаган бу балаларыбыз, ул безнең милләтебезнең, татар сәнгатенең алтын бөртекләре барысы да. Аларга бары тик терәк булырга кирәк. Аларны илһамландырып торырга кирәк, рухландырып торырга кирәк. Һәм мин әти-әниләре алдында, һәм җитәкчеләре, укытучылары, остазлары алдында баш иям. Аларга бик зур рәхмәт. Менә шулай итеп, матур итеп безнең сәнгатебезне, татар милләтен җыр сәнгатендә, театр сәнгатендә сакларга алга таба насыйп булсын. Сез инде үзегездә остаз буларак, укытучы буларак бу нинди хезмәт икәнен, нинди авыр хезмәт икәнен төптән аңлый торган кеше. Рәхмәт сезгә. Әле аның елы да шундый бит әле. Елы да бит әле укытучы, остаз елы. Инде хөрмәтле дусларыбыз, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз, шулай итеп сез жюриларның да сүзләрен ишеттегез, безнең чыгыш ясаучыларын да күрдегез, ишеттегез. Инде үзегезнең бәлки ниндидер фаворитларыгыз да барлыкка килгәндер, әлегә нәтиҗәләр шундыйрак. Сез аларны экранда күрә аласыз. Сейлән фестивале милләтебезнең мирасының сагында. Әлегә без сезнең белән саубулашабыз, очрашырбыз дуслар.